Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ләһ ва әшһәдү анна Мухаммадан абдуху ва расулух саллаллаһу алейхи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Раббың кем китабын Раббың кем китабын укуын дәвам итәбез һәм инде безнең 12 дәрес. Кайдан без яшерен дөнья турында белә алабыз? Кайдан без яшерен дөнья турында белә алабыз? Нәрсә ул яшерен дөнья? Җеннәр дөньясы, мәсәлән, фәрештәләр дөньясы, кыямәт көне һәм башка, ягъни бездән яшерелгән мәгълүматлар, бездән яшерелгән дөньялар. Каян белә алабыз? Кем әйтә? Каян белә алабыз? Балтыр затында икесен. Дөнья ике төргә бүленә. Яшерен һәм ачыктан ачык. Яшерен дөнья ул без күрмәгән, ләкин без аның турында Коръәннән һәм сөннәттән беләбез. Аллаһ, фәрештәләр, җеннәр, җәннәт, җәһәннәм, кабер, кыямәт көне, болар барысы да яшерен дөнья. Яшерен дөньяны ачык дөнья белән чагыштырырга ярамый. Яшерен дөнья турында, турында Коръән һәм ышанычлы сөннәттән генә белеп була. Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Ва ла юхитуна бишәйин мин гыйльмихи илля бима ша". Алар аның гыйлеменнән, кемнең аның гыйлеменнән? Аллаһның гыйлеменнән ул теләгәненә генә төшенәләр. Ул белдергәнне генә беләләр. Бакара сүрәсе 255 нче аять. Без кешеләр Аллаһ теләгәнне генә белә алабыз. Аллаһ әйтте: "Ва ла такфу ма лейса лака бихи гыйлм". Инна Инна сәмга вәл басара вәл фуада куллу ау куллу улаика кана ганху мәс'ула. Белемең булмаган нәрсәгә иярмә. Хакыйкатьтә колак, күз һәм йөрәк боларның барысыннан да сорау алыначак. Кыямәт көнендә Аллаһ Субханәһү күздән, колактан, авыздан барысыннан нәрсә? Сорау алачак. Кая карадың? Нәрсә сөйләдең? Нәрсә ишеттең? Аңладыгызмы? Һәм алар барысына җавап бирәчәк. Әйе, мин менә шунда карадым, гөнаһлы. Әйе, без шуны эшләдек. Аңладыгызмы? Таеп. Әйе. Шулай ук Раббыбыз әйтте, минем Раббым кабахат гамәлләр кылуны яшерен бу Әйе, әйт ди. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Аграф сүрәсенең 33 аятында әйт ди. Ягъни кемгә әйтә әйт ди? Пәйгамбәребезгә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Әйт, минем Раббым кабахат гамәлләр кылуны, яшерен булсынмы ул, ачыктан ачык булсынмы, гөнаһлар эшләүне, бер хаксызга җәнҗал кубаруны, ягъни тәртип бозуны, Аллаһтан бернинди дә дәлил иңмәгән көйгә Аллаһка тиңдәш китерүне һәм белмәгән килеш Аллаһка яла ягуны тыйды. Аллаһка тиңдәш китерүне беләбез. Аллаһка тиңдәш китерү нәрсә ул? Аллаһ белән беррәттән башкаларга гыйбадәт кылу. Ләкин Аллаһка яла ягу, Аллаһ турында ялганлау нәрсә кем әйтә? Дин турында белемсез сөйләү. Дин турында белемсез сөйләү, белмичә әйтү нәрсә? Аллаһка яла ягу. Һәм Аллаһ Раббыбыз моны тыйды. Аллаһ Раббыбыз моны тыйды. Аллаһ сиңа белмәгән нәрсә турында сөйләп йөрүне тыйды. Без Аллаһ теләгәнне генә белергә мөмкин. Кайдан безгә тәхет турында һәм ничек итеп Аллаһ иттереп Аллаһ анда күтәрелүе, Аллаһның куллары турында белем булсын һәм башка Аллаһ боларның барысы турында да безгә Коръәндә хәбәр итте. Ул әйтте, алар бар дип. Һәм без моңа элек яшәгәннәр ышанган кебек ышанабыз. Ягъни Аллаһ әйтте икән, кулы бар дип. Булды, без аңа ышанабыз. Без, без каян белдек? Чөнки Аллаһ Субханаһу Коръәндә әйтә моның турында. Аллаһ әйтте икән, ишетә, димәк ул ишетә. Аллаһ әйтте икән, күрә, димәк ул нәрсә? Күрә. Һәм моны безгә Коръән белән сөннәт э, хәбәр итте. Һәм без аңа ышанабыз. И һәм ал Коръән һәм сөннәт хәбәр итмәгән нәрсәләрне Аллаһ турында нәрсә әйтмибез. Аллаһ турында әйтмибез. Бер вакыт бер кеше имам Маликка сорау бирә. Аллаһ әйтте, Рәхимле Аллаһ гарышка күтәрелде, ди. Таха сүрәсе 5 аять. Ничек итеп ул күтәрелде дип сорый бу кеше. Имам Малик башын иде, тирләп чыкты һәм башын күтәреп әйтте, калкулык билгелесез түгел. Ә менә ничек итеп бу Аллаһка, бу акылга сыймаслык? Моңа ышану мәҗбүри, ә ничек дип сорау бирү бидәгать була дип җавап бирде имам Малик. Шуңа күрә, әгәр без ишетәбез, әйттек икән, Аллаһ ишетә дип, ничек иттереп ишетә дип безгә сорарга ярыймы? Юк. Имам Малик нәрсә әйтте? Бу бидәгать диде. Чөнки безгә Аллаһ моны хәбәр итмәде, ничек итеп ишетүен. Аллаһ әйтте икән, э, төннең өченче яртысында беренче күккә төшә дип. Ничек төшә дип сорарга ярыймы? Ярыймы? Юк, ничек төшә? Үзенең Аллаһ үзе генә белгән, үзенең бөеклегенә хас булган төшү белән төшә, ләкин әйтте икән төшә, димәк нәрсә? Төшә. Аллаһ әйтте икән, э, күтәрелде дип тәхетенә дип. Без моңа ышанабыз. Ничек итеп нәрсә? Моңа сорау бирмибез. Шуңа күрә, шуңа күрә Аллаһның исем сыйфатларына килгән нәрсә? Ничек итеп, ничек итеп безгә нәрсә сорау тыелган? Ишетә икән, ишетә. Ничек ишетә? Без моның турында белмибез. Баракаллаһу фикум. Һәм шулай ук Аллаһ турында гыйлемсез сөйләү. Ягъни Аллаһка яла ягу. Бүгенге көндә кызганычка каршы күп кешеләр э, беләме, белмиме дин турында сөйлиләр. Болай ярый, тегесе ярамый, монысы мин болай яхшы дип уйлыйм. Моны эшләсәң харам булыр дип уйлыйм. Болай эшләсәң яхшырак дип гыйлемсез сөйлиләр. Бу Аллаһка яла ягу була. Бу пәйгамбәребезгә яла ягу була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кем әйтте? Кем миңа белә торып яла яга диде, үзенә уттан урын әзерләсен диде. Шуңа күрә син бүген гыйлемең булмаган килеш дин турында нәрсәдер сөйлисең икән, димәк син белә торып пәйгамбәребезгә, Аллаһка нәрсә? Яла ягасың. Пәйгамбәребезгә, Аллаһка яла ягасың. Һәм дин турында гыйлемең булмыйча дип әйттек. Ә диндә гыйлем нәрсә ул кем әйтә? Нәрсә ул диндә гыйлем? Коран вә сөннәт. Коран вә сөннәт. Шуңа күрә диндә гыйлемең булсын өчен, диндә гыйлемең булсын өчен нәрсә өйрәнергә кирәк? Ә? Төрле кешеләрнең китапларымы, төрле фикх китаплар һәм нинди китап? Нәрсә өйрәнергә? Коран һәм сөннәт өйрәнергә кирәк. Коран һәм сөннәт өйрәнергә кирәк. Һәм инде э, инде белемең тормыйча, белмичә, әгәр дә син бүген шуңа күрә гыйлемең юк икән, Гыйлемең юк икән, курык әйтергә, бу нәрсә ярый дип, бу нәрсә ярамый дип, тегеләй эшлә дип, болай эшләмә, монысын калдыр дип әйтергә курык кешеләрдән. Чөнки әгәр ялгышып берәр кешегә, ялгышып берәр кешегә гыйлемсез килеш э, берәр гөнаһ әйтәсең икән, кыямәт көндә э, инде шушы кеше эшләгән гөнаһының җәзасы сиңа да эләгүе бар. Сиңа да эләгүе бар. Аллаһ Раббыбыз үзе сакласын һәм иншаллаһ шушы урында Тукталырбыз. Субханакаллахумма бихамдик. Әшһәду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу иләйк.